Шәһәр балаларын авылга 15 июльдән Татарстанның 5 районында «Ура авылга» дигән яңа форматтагы лагерьләр эшли башлады. Ул Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм республикада яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме, Гомум Россия алдыңгылар хәрәкәте, балалар һәм яшьләр иҗтимагый дәүләт хәрәкәтенең төбәк бүлеге белән берлектә барлыкка килә. Апас районында яңа проект Борнаш авылыннан старт алды. «Ура авылга» дигән яңа форматтагы проект нәкъ менә Апас районының Борнаш авылында башланып китә. Лагерьга Әлмәндәр җирлегенә кергән авыллардан дәвәниләре янына кунакка кайткан 40лап бала йөри. Бик куанычлы. Бу ел ул пилот проект буларак тормышка ашырыла. Республикада бары тик 5 районда гына һәм әлеге 5 район арасында Апас районы да бар. Балаларыбызга күңелле булсын өчен безнең бик каты шәп команда оешты. Әлеге команда бөтен күңелен биреп, бөтен рухын биреп, балалар белән шөгыльләнәләр. Проект сәгать иртәнге 9-дан сәгать 1-гә кадәр бара. Кич белән без күңелле дискотекага һәм фильм карарга да җыелабыз. Әлеге проект үз иченә төрле чараларны, экскурсия очрашулар, өстәханәләрне, уен бәйгеләрне ала. Балалар белән педагог оештыручы, әйдәманнар, волонтерлар эшли. Һәр көнне без бүләкләр тапшырабыз. Беренче көн менә шушында панамкалар бирдек, браслетлар, аннары су өчен мондай шишалар бирәбез, сумка бирәбез һәм әлбәттә менә мондай бик матур татар телендә язылган хәрәкәткә бәрәкәт һәм артында и туган тел, и матур тел дип язылган футболкалар тапшырыла. Зиннур Гарифуллин Казан шәһәрендә яши. Быел ул 7нче сыйныфны тәмамлаган. Авылга кунакка кайтып, лагерьга энекәше белән йөри. Күп әйберләр монда уздыралар. Дуслар монда әйбәт. Лагерьга кайттык, әйбәт анда катнашабыз инде. Кешеләр дә әйбәт анда. Татар телен саклау, аның дәрәҗәсен үстерү, яшь буынны туган телебезгә якынайту, аңа мәхәббәт тәрбияләү, гореф-гадәтләрне, милли йолаларыбызны онытмау, авыл тормышы белән якыннан танышу. Менә шушы максатны үз иченә ала яңа форматтагы «Ура авылга» дигән яңа проект. Ләйлә Зайнуллина, Гөлназ Вәлиева, Чулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары, Апас районы.